Сизгәнсездер, без чыгарышларны сирәгрәк чыгара башладык. Ул күбрәк минем гаеп. Рәдиф не виновен. Гаепсіз. Рафик Ол не виновен. гаепсіз. Рәдиф не виновен. Шулай да бу чыгарылышны ясарга булдык, чөнки шактый гына вирус белән бәйле булмаган һәм безгә татарларга турыдан-туры караган хәбәрләр шактый булды. Ниһаять. Әйе. Кайна Казан, кайна Казан, кайна Казан, кайна Казан. Беренче хәбәр ул шундый лайт, җиңел хәбәр. Татар теле маскасы чыкты. Татар теленә багышланган, татар сүзлегенә багышланган. Битлеге. Әйе. Инстаграмда Әйе. хәзер битлекләр бик популяр тема. Мин хәтерлим әле Айсылу Лирон ясаган иде Татарстан Әйе. картасын байрагы белән. Аны кулланганнар иде, ләкин шин бомба ширле маска булды ул, яхшы мәгънәдә вирусны. Азат Кашапов аны ясады. Һәм син анда Яндекс тәрҗемәче үстендә сиңа бирә рус сүзен һәм син аны шушы 15 секунд эчендә тәрҗемә итеп өлгергә тиеш. Өлгермәсәң, ул маска сиңа аның тәрҗемәсен әйтеп бирә. Әйе, һәм без Азатны чакырга идек, һәм ул хәзер аңлатыр нигә ул аны эшләде. Шундый сорау, маска буенча инде менә син шундый маска уйлап чыгардым, бөтен минем дусларым, хәтта рус дусларым үзен тикшерә башлады. Мин беренчедән белдем, кайбер рус дусларым кайбер сүзләрне белә икән, хәтта шатланар дип, вот син дигән нәтиҗәгә килдем беренчедән. Сезгә ниндидер претензиялар сиңа кеше яздымы, мондай сүзләр бергә тиеш түгелме, яисә кемдер рәхмәтләр җаудырдымы сиңа килсә? Юк, претензиялар менә булмадыдыр инде. Киресенчә, монда рәхмәтләр һәм дә булса маска бик кызыклы дигән отзывлар ишеттем һәм директка яздылар инде. Кемдер мондай тестларны мәктәптә укыган укучылар шундый формада тестлар үтәргә тиеш дип, мондай безнең вирус булган чакта үтәргә тиеш дип шундый отзывларда булды. Шундый яхшы отзывлар инде. Син гобан бу сүзләрне кайдан алдың, ниндидер бер сүзлекне алдымы, ничек җыепмы? Мен нинди логика булды монда? 70-80% без гомумән гади тормышта куллана торган сүзләрне керттем бу сүзлеккә. Һәм инде бер 20-30% ниндидер миңа калса кыйнрак сүзләрне, мәсәлән, экономика, икътисад дигән шундыйрак сүзләрне мин мәсәлән белә идем кебек, ләкин онытканмын, бәлки белмәгәнмендер. Шундый сүзләрне дә кертергә тырыштым инде. Мин аңламыйча, син бу масканы бер 2-3 көндә уйлап чыгардың, әйеме? Әйе, бик тиз. Әлек булдымы син башка маскалар нидер? Юк, беренче маска булды. Ничектер булды. Мин маскадан чыгана башладым. Шул кичә бер ай булгандыр инде. Маскаларны ясый башладым. Spark AR дигән программада үземне сынап карадым да. Нәрсәң якут телендә мондый масканы күрдем беренчедән. Нәрсәң әйтәм, нигә татар телендә юк әле дип уйладым да. Бер генә көн, нәрсә икенче көндә инде ясарга тотындым. Гомумән, хәзер бар инде бер мода кеше әйтә, менә маскалар, белмим анда ин алдынгы әйбер инде кеше яшьләргә алышый. Ләкин мин маскаларны карыйм, анда яисә син нинди үч почмаклар анда, түбәтәйләр анда, кемдә байраклар. Сиңа нинди гомумән маска тагын җитми. Бу маскалар белән канәгатьме син гомумән? Яисә бу инде бер көлке кебек, без хәбәр шулай бергә кайтабыз. Син һәм бу син татар маскаларын турында Татар сөйлисеңме? маскалар турында әйбәттә. Юк, татар маскаларының монда разрабатывать монда непаханное поле. Монда куда ни тыкни, монда татар теленә тәрҗемә итте маскаларны һәм яса дигән. Ничек канәгать түгел, күп маскаларны ясап була тагын. Һәм дә булса, монда өстәп әйткәндә, бу маскалар минемчә миңа калса бик тә удобный, яхшы инструмент, чтобы изучать язык, мне кажется. Теге Instagram, яшәр Instagramында маскалны кулланасың, теге шаярып кына. Аннан шаярып, шуннан шул шаярудан беренче сүздә өйрәнеп китәсең. Син шул 200-300 кеше карый, тоже шулай шаярып, үзеңне сынап карыйлар да белемнәрең арта дигән сүзме? Статистика бармы саны син ничәмә? Әйе, менә бүгенге көндә 5 миллионнан күбрәк показов, һәм дә булса 600 мең кеше бу масканы кулланган. Мәсәлән, мин 3 тапкыр куллана алам, син дә беренче тапкыр. Шулай дип өстәп 600 мең булып чыга. 600 мең кеше, 5 миллион тапкыр. 600 мең тапкыр. Кешесе, мәсәлән, әзрәк дидем, әйтәм. Бу
200 мең булса, 300 мең булса, кеше кулланган бу масканы. Һәм 5 миллион тапкыр Мен караган. нәрсә игътибар бирдем, менә кайбер кеше аны теге, ну, безнең дәрәҗәсен күтәрә икән. Мәсәлән, Дамир Фаттахов инде ул яшьләр министры. У менә карагыз, мин дә татар телен беләм дип инде. Без онытмагыз, мин татар икәнлеген. Син мондай берни сиздеңме гомумән? Кеше менә кемдер әйтә, мин аңгыра инде, әйе, мин белмим, шафак безнең бер кайчан диде. Мин тәрҗемә Син итәм. беләсең? Беләсең, монда бер проблема. Кеше бит гадәттә татарча сөйләшә. Әйе. Ул татар үстендә сөйләшмәй. Кеше, ну, инглиз кешедән сорасам, what is will be, you know, marketing. Аха. Русча айтар. Мин белмим, ул куллана гына маркетинг, ул сүзе үзеңдә барлыкка килә инде. Теге татар сүзлек аша ул өйрәнмәгән ул. Мин беләм мәсәлән, ярар. Булмадымы шундай беләм. Теге мин дәрәҗәле кеше, мин оттым дип инде. Менә мин бер нәрсә белмим. Yo, әйтим нәрсәне менә син сорауны дөрес аңласам, ничек дип җавап бирә алам. Нәрсәгә бу маска шулай итеп, ну, русча әйткәндә инде зашла. Күп кешегә нигә просмотрларга таралды. Чөнки безнең татарларның шундый черта бар, что без горурланабыз без татар икәнлеген. Һәм монда икенче черта, что без татар телен оныттык. Менә шул ике пересечениесендә, шул ике факт пересечениесендә бу масканы кеше куллана да, һәм горурлана, ул татар телен белә дип. Һәм менә алданрак әйткәнем сиңа 70-80% гади сүзләр дип. Нәрсәгә шулай итеп күп гади сүзләрне кулландым мин, чөнки кешеләр бик кыен булса, ул теге 3 тапкыр неправильно дип чыкса, ул теге мин совсем аңгыра дип бу масканы вообще не выложит үзенә. 2-3 тапкыр дөрес, мәсәлән, 1 тапкыр анда хата төшердем. Ул 2 тапкыр дөрес, нормально татар телен беләм дип бу сторисларны үзенә кертә. Шарай, менә карагыз, менә мин Әйе, мин татар телен иктисад сүзен белмим инде, ну кем белә сезнең арагызда. Әйе, шул кашыкны анда аш бүлмәсен беләм. Менә шул үземнән горурланам, мин татар кешесе дип үзенең сторисына чыгара. Мин аңламыйча бу масканың бер монетизация булмый дип инде. Ну, монетизация юк, турысынча монетизация булмый монда. Подписчикларына прибавил артты миңа. Бер 300-400 подписчик арткан микән. Шул тирәсен бик күп түгел. Ләкин теге хотя бы шулар. Инде башка идея бармы? Ну, кара, менә күптән түгел. Әйе, син хәзер теге Менә син Йолдыз әйтәсең. кебек шулай чалкап утырасың дигән булганда. Юк, дөресен әйткәндә, беренче көн мин шул теге үземнән даже горурлана башладым, әйтәм, беренче миллион җитә бу маска. Әйе. То, что нормально, бер кашында маска эшләгән юк, монда беренче миллион, ничего что так яхшы. Аннан Чувашия маскасын разрабатывать заказ килде. Син менә монетизация турында әйтәсең. Турысынча тулы менә бу тура монетизация юк, ләкин кешеләр күрә дә. Аннан миңа да шундый яки шундый түгел, яки икенче төрле маска ясале дип заказлар килә дә, мин шулай дип ясый алам. Шәп. Мәсәлән, шул әйтәм чувашларга яздым бер масканы, һәм дә булса башкортлардан килгән заказ, анда заказчик слетел. Һәм менә көтәм, яңа заказчик була микән, булмый микән, булмаса үземә генә загружу. Һәм вообще идея бар бу юнәлештә продолжать работать и малые языки России, кечерәк телләрне ясарга үземнең Инстаграмга. Ник бу татар телен булды, нигә чуваш теле белән, башкорт теле белән, икенче телләр белән ясамаска шундый нәрсәне. Ничектер миңа калса бу более-менее ничектер булышу кебек. Минем өчен бик кыен түгел, кешеләр өчен алар үз телләрен хәтеренә төшерә. Ничек сынап ала, миңа калса бу яхшы шундый әйбәт. Син кулландыңмы? Мин кулландым, беренче атны карадым, ну вот мин беләм, все тамам китте инде. Миңа бик шитер ул. Син аны Инстаграмга салдыңмы? Бер-ике тапкыр чыгардым. Минемчә шул бит бер анда теге үзеңне сынау түгел, менә именно Башкаларга күрсәтергә. Миңа кызыктырды, мен башка кешеләрне күзәтү инде. Мин үземне турында карарга. Миңа кызыктырды, мәсәлән, телдә тегәм урыс кешеләре каякта чыгаралар, мин дә беләм дип инде. Инде Синең музыкант Баяру. Баяру анда утырган, Байдар ул Алтай кызы бит инде. Уйлаган инде Алтай теле белән татар теле арасында аерма соры юк дип инде. Чөнки, ну, чынлап та күп уртаклыклар, яки утырал бер сүз әйтә килмәй. Ярар дип инде. Чөнки анда борынгы сүзләр генә уртак безнең. Менә хәзерге вакытта кулланыла торган сүзләр күбесен теге уртаклык
юк бездә азрак. Һәм миңа нәрсә ошады, гомумән аңлавымча маскаларны эшләү бик җиңел әйбер, анда инде бер программа, аны ничектер үзең аңласаң, чыгарып була инде, әйме? Әгәр дә инде минемчә күп кешегә моны сынап карарга кирәк, ничектер күпчелек кеше мемнар ясый, дәвам итә, бездә 2005 ел кебек инде. Шу көлү, әйме теге без шундый, без тегендей. Минемчә ничектер башка дәрәҗәгә күтәрергә кирәк, минемчә менә бу маскалар алар инде бер яңа дәрәҗә бирәләр сиңа. Чөнки моны үзең карап утырасың да, хотя бы бер 500 беләсең инде анда. Яңасын, әйме? Үзең өчен. Ну, популярлаштырууның бер ысулы. Әйе. Һәм миңа нәрсә ошады, Азатның комментарийсында, димәк, ул башка телләргә булыша. Һәм мин 2 көн элек күрдем, Булат Шәйми үзен чуваш телендә сынап караган иде. Һәм миңа шаккатмалы булды. Ул әлбәттә Булат ул чуваш телен азмы күпме теге белә. Һәм аңа килгән сүзләр мин дә отып бардым. Димәк, мин татарчасын башта инде күз алдына китерәм. Һәм чувашчалаштырыбрак әйтсәм, һәм шул сүз килеп чыга. Миңа гаҗәп булды. Чуваш теле ул бөтенләй теге бездән бик каты аерыла бит. Алар сөйләшкәнне мин ишеткән бар рус телләрендә. Һәм 1-2 блогерлар артыннан карап барам. Һәм анда берни аңлашылмый. Бәлки алар тиз сөйләшәләрдер. Бик аз әйбер аңлашыла. Ну син удмурт теле белгече кебек. Мин менә сез берничә көннәр караган идем менә удмурт телен яки чуваш телен караганда, сен гәрдә мәсәлән тәрҗемә итәсең теге русча фикерләп бераз. Сен дә бернәрсә аңламыйсың. Әгәр син бу сүзгә калыйсың, бу типа төрекчә, ләкин башка сүзләр ничектер карыйсың, менә бар логикасы, мантыгы бар аны. Менә монда да шулай булды. Яны ничектер үзләштереп, бик тизләштереп. Аерым сүзне искә төшереп була. Димәк, минем кебек чувашча сөйләшә белмәгән кешеләр дә ул сүзләрне таныды һәм аның теге тамырын аңлады. Менә шуны әйтмәкче идем, димәк, Азатка афәрин, чөнки ул башка милләтләргә дә ярдәм итә, ул ничектер ничек әйтим, безнең шулай ук бер миссия, бер-беребез белән шундый яңа тапкан әйберләр белән бүлешү. Иң яхшы бүләк ул сүзлек. Әйе. Икенче яңалык, мин үзем дискәтшә, нинди икенче яңалык безнең? Шундый позитивмы ул, позитив түгелме? Кара, икенче яңалык безнең оптимизация. Әйе. Бар татаризация, бар татаризациягә каршы сүз ул оптимизация. Мин үземә бик якын сүз бу. Чөнки конгресста эшли башлаганда, белмим, син беләсеңме ул әйберне, мин шөгыльләнә башлаган идем оптимизация мәсьәләсе белән. Мин оптимизацияләүче кеше түгел идем, ләкин анда мәктәпләрне ябалар иде бик каты. Оптимизациягә беренче чиратта аз комплектлы татар мәктәпләре ләгәләр иде. Кстати, ул вакытта мин шаккаткан идем, чувашлар да әйтәләр иде. Менә бу чувашларга да каршы сәясәт, чөнки чуваш шул ук мантык белән чуваш мәктәпләрендә ябалар иде. Һәм инде бу очрак без йөридек районнарга чыгып, халык белән очрашып, кайсыдыр мәктәпләрне саклап калып булды. Ләкин ничектер менә хәзер оптимизация ул шин барлыгында. Ләкин безгә әйтәләр, бу централизация, кушылу, зур структурага керү, шул әйбер итеп аңлаталар, шул ук оптимизацияне. Ә без менә татар факультеты буенча беләбез, ул һичшиксез бу структураның бетүенә, шиңүенә китерә. Һәм төп яңалык монда ул тарих институты булды. Димәк, нәкъ Татарстан Республикасының 100 еллыгы көнендә игълан итте Рафаэль Хакимов аны. Хәбәр бирде инде. Хәбәр әйтте, димәк, шундый карар бар. Дип. Әйе, Кабминда ул әзерләнә, хөкүмәттә димәк әзерләгәннәр аны. Аларны Фәннәр академиясына кушу. Һәм петициялар җыелды чит илдән. Без петицияларны тараттык, үзебез әз генә өлеш керттек. Чит илдән күп галимнәр алар белән хезмәттәшлек иткән мөрәҗәгать иттеләр президентка. Һәм хәзер менә кичә генә хәбәр чыкты. Димәк, фәнни җитәкче булып Рафаэль Хакимов кала. Һәм аның урынбасары безнең бистәләр буенча фикердәш, без фән эшләренә нигезләнеп эш иткән китаплары. Әйе, Радик Салимов. Ул хәзер Салихов. Ой, гафу. Салихов. Радик Салихов тарих институтының җитәкчесе булды. Менә
Мине нәрсә гаҗәпләндерде бу әйбердә, димәк, Рафаэль Хакимов ул элекеге Минтимер Шәриповичнең киңәшчесе. Ну, мен ул ТСРны без хәзер, ну без әйтәбез инде, Татарстан Республикасының 100 еллыгы дип әйтәбез инде. Шулай әйтик. Куштырныкларда кайвак аңлыйбыз инде ул республикага безнең 20 яшь кенә. Ләкин без бүген төшүче кеше берсе Рафаэль абай үзе, һәм менә шул көнне мин монда минемчә Рафаэль просто вакытны көткәндер, бәлки ул алданрак та белгәндер. Чөнки беренчедән Рафаэль был зур сәясәтче. Юкка гына мондый институтны бирмәгәннәр. Бу институт фән институты түгел. Бу иман шундый сәяси бер институт, ул шундый теге студентның шундый бер хазинасы кебек инде. Менә безнесе калды безгә. Нәтиҗәсе. Һәм ничектер менә ул Меркел махсус рәвештә чыгаргандыр. Бәлки ялгышамдыр, ләкин күренә инде ул шундый теге әйтә бит, мин карт, минем инде теге көчем дә җитми инде. Һәм менә без беләбез бергә идек февраль аенда инде бу сүзләр барырга килде. Менә кем булачак, балчылыгы булачак дип инде. Һәм мин аңламыйча бөтен менә бу кушылулар оптимизация менә шул урын өчен көрәш. Нәтиҗәдә һәм менә Рафаэль үзен күрсәтте, сәясәтче дип, аны махсус урынлы авышта чыгарды. Вакытында кешеләр җыелды. Ул күрсәтте, чынлап та сүз уйнамабыз, безнең институт беркемгә кирәк түгел, без. Баралы мин аптырыйм Рафаэль абыйның вакытын сайлауга түгел, мин аптырыйм ничек Рафаэль абый бу бит инде бездә бит бер шалтырату белән шишелә торган хәлләр, аңа туры килде ничектер шулай публично бу әйберләрне шишергә. Минемчә тарих институтына менә минем бер генә теләк, әйбәт булыр иде алар белән тарихи подкаст ясарга һәм гомумән шундый ачык проектлар, научпоп, фәнни популяр проектларны күбитеп чыгарсыннар иде. Чөнки без аларның чыгарган китапларын менә бик күп кеше кирип карый икән. Без Зилә белән сөйләшкән идек аларның сәхифәсендә. Күп кеше карый һәм видеоларны без беләбез, 1 миллион 800 мең кеше караган татар тарихы, 15 минутта татар тарихын. Һәм андый видеолар, подкастлар, менә шундый форматлар, медиа форматлар алар күп булсын иде. Һәм менә хәзер Радик Салихов ул килә җитәкче булып, һәм мин уйлыйм аларның менә кадерен аңладылар публичностьның. Чөнки публичный булганда сине теге кеше дә аңлый, сине якларга да әзер. Әгәр дә син шундый ябылып ятсаң теге үз ишеңдә, кушып куерлар иде дә белми дә калырсың. Менә ул публичность шул ниндидер медиа форматларда чагылсын иде, аларга менә шул якка үсергә теләп. Бүген искә төштем, бүген кемдер чыгарды, минем яраткан фән кешесе инде Лилия Габдрафикова. Ул теге татар буржуазиясе турында монография чыгарга инде, минем өчен бик яраткан китап булды. Ничек татарлар яшәгәннәр, ничек күңел ачканнар, хәзер теге Яндекс.Дзенда блог алып бара. Мин укыдым аны. Ничек аталаның? Без сылтама җибәрбез, без барып күрербез, кушылыгыз, чөнки андан чылап та ничектер күрәсез, теге кеше бит инде кай вакытта әйтә, менә без бөек татарлар фәлән тегән инде, һәм минем өчен кай вакытта ул теге ничектер аллергия кебек инде. Киресенчә. Мин гади кешенең тормышын белсендә, менә Лилия апа инде ул Лилия ханым унчыкта бик кызыксын, төрле операторында сөйләгәндә. Татарлар сыр ашаганнармы? Сен татар велосипедларда йөргәннәр. Сыр ашаганнар. Велосипедта йөргәннәр шуларда. Төрле әйберләр анда. Тукта, тагын бер оптимизация. Менә мин кешеләрне чакырам шул петицияга кул куерга. Безнең татар нәшрияты, татар китабы нәшриятын кушырга уйлыйлар Татмедиага. Мин ике якны да аңлыйм. Менә теге аларның хәленә кирсән инде. Ләкин минемчә ул һичшиксез Алар бик төрле оешмалар. Сүрелүгә генә китереләчәк татар китап нәшриятының. Алар менә шушындый катлаулы дөньяда ничектер үз эшләрен алып баралар, чын дөресен генә әйткәндә. Без аларны теге тәнкыйтькә дә менә аудио китаплары чыкты, күпме таралды. Алар фәриннәр теге эшлиләр бер туктаусыз. Аларга да телибез менә тарих институты юлы белән барып, үз müstakillegen yaklасыннар иде. Бер атна чамасы инде китап нәшрияты Кырмыска оясына таяк булаган кебек гүш килә. Татарстан китап нәшриятын юридик зат статусыннан мәхрүм итеп, Татмедиа акционерлык җәмгыятенә кушарга мөмкиннәр дип әйтәләр. Бу әлбәттә
күңелле түгел безнең өчен, чөнки бер генә кешенең дә үзенең мөстәкыйльлеген югалтып, ниндидер икенче бер структура эченә филиал рәвешендә барып керәсе килми инде. Менә мин моны хатын-кыз буларак нәрсә белән чагыштыра алам? Әгәр дә мин декретта утырган чагында үземнең иремнән колготки алырга да акча сорап торам икән инде, бу очракта Татарстан китап нәшриятының хәле менә шушы декреттагы хатын-кызның шикелле булачак. Яки икенче төрле. Безнең бит инде революцияга кадәр татар байларының приказчиклары булган, әйме? Алар бүтән эшне эшләгәннәр, ләкин аларның кулларында милекләре, кулларында акчалары булмаган. Менә шундый хәл килеп чыга монда. Без нәрсәләр нинди кыенлыклар булыр дип уйлыйбыз. Беренчедән, Татарстан китап нәшрияты юридик зат буларак юкка чыга. Икенчедән, һәрбер реорганизация, һәрбер кушылу, шушындай оптимизация дип атала бит инде улайма. Оптимизация максатларында бу эшне башкармакчы булалар бит. Һәрбер оптимизация ул кешеләрне кыскартуга китерә. Монда бернинди дә администрация белән бухгалтерия гына кыскармый, монда бик күп кыйммәтле редакторлар да, корректорлар да, техник хезмәткәрләр дә китәргә мөмкин. Монысы бер. Икенчедән, Татарстан китап нәшрияты ел саен халыкара конкурсларда катнаша. Халыкара конкурсларда катнашуы зур чыгымнарда сорыймы? Шушы чыгымнарны бер сүзсез экономияләп Татарстан китап нәшриятын андый күргәзмәләргә җибәрмәскә мөмкиннәр. Бу күргәзмәләр безнең өчен бик кирәк, ул үсеш өчен кирәк. Ел саен халыкара күргәзмәләрдән Татарстан китап нәшрияты алып кайта дипломнар. Безнең эшебезне күрәләр, безнең эшебезне бәялиләр. Аннан китап нәшрияты федераль грантларда катнаша. Ул әлбәттә республика күләмендә зур суммалар түгел инде. Ярты миллион булырга мөмкин түгелме? Ләкин бу үзе китап нәшриятының статусына тәэсир итә торган әйбер. Без китапны чыгарабыз, анда язылган була идек. Мәсәлән, федераль агентлык ярдәме белән чыгарылган дип әйтәләрне үзеннән үзе ничек әйбәтрәк, ничек тә сыйфатлырак итеп ясарга тырышасың. Аннан дәреслекләр мәсьәләсе. Без дәреслекләр чыгару хокукын югалтабыз. Бу ничек? Һәрбер нәшрият дәреслек бастыручылар исемлегенә кергән, федераль исемлеккә кергән, ул исемлекне Россия фән һәм мәгариф министрлыгы раслый. Аны раслыйлар я 2 елга бер мәртәбә булырга мөмкин, я 3 елга бер мәртәбә булырга мөмкин. Ул син заявка бирдең дә раслап куйдылар дигән сүз түгел. Без үзебезнең мөстәкыйльлегебезне югалтабыз икән, юридик зат булудан туктыйбыз икән, без шундук әлеге исемлектән чыгып очачакбыз. Һәм монда күпмедер вакыт кирәк булачак. Татмедиа эгидасы астында ул исемлеккә керер өчен. Без 1 ел буена дәреслек чыгарылмаска мөмкинбез, 2 ел буена чыгарылмаска мөмкинбез, әйме? Без бит белмибез кайчан теге советның җыеласын. Һәм шул вакытта мәгариф министрлыгына барыбер дәреслекләр бастырырга кирәк. Һәм без бастыра торган дәреслекләрне башка нәшриятлар алып бастырырга мөмкин. Моның өчен алар просвещение нәшриятыннан мәсәлән яки драфадан лицензия сатып алалар да эшлиләр. Һәм безнең авторларыбыз да китергә мөмкин, чөнки безнең авторларыбыз, тәрҗемәчеләребез, алар Татарстанда санаулы гына кешеләр, шул ук кешеләр. Без алардан да колак кагабыз дигән сүз. Һәм инде әгәр башка нәшриятлар шөгыльләнә башлады икән, алар тәрҗемәчеләр белән дә договорлар төзеп куялар, әйме? Һәм алар ул эшләрен дәвам итәчәкләр инде. Монда китап нәшрияты киредән килеп кысыла алмаячак бу эшкә. Монысы да бар. Менә татар теле дәреслекләрен безнең мәгариф вакыт нәшрияты да чыгара. Хәтер нәшрияты да дәреслекләр чыгара иде, татар мультфильм да чыгара иде. Дәреслек чыгаручы оешмалар, алар аз түгел, алар бар. Һәм менә шул конкуренция шартларында Татарстан китап нәшрияты Татмедиага кушылыр өчен әлеге переченнән дип әйтик инде, дәреслек чыгаручы нәшриятлар исемлегеннән чыгып оча икән,
Ул китап нәшриятының үзе өчен дә һәм китап нәшриятының бюджеты хисабына үзенең хәлен яхшыртырга теләгән Татмедиа өчен дә бик авыр булачак. Менә бу әйбер бар. Ой, санавын санадым бугай. Менә шушы әйберләр инде безне куркыткан проблемалар шушылар. Һәм әлбәттә тагын бер иң мөһим әйбер бар. Ул да булса язучыларның каләм хакы мәсьәләсе. Газета, журналлар Татмедиа акционерлык җәмгыятенә берләшкәчтән ул берләшү бәлки кирәк тә булгандыр ул вакытта, име? Ләкин авторларга түләнә торган, журналистларга түләнә торган хезмәт хакы бик каты төшкән иде. Без инде шулай ук монда оптимизациялар көтелгәч, оптимизацияларны ничек эшлисең инде ул чыгымнарны экономияләү хисабына тормышка ашырыла улыймы? Ул кыскартулар булырга мөмкин, ул башка төрле чыгымнарны экономияләү булырга мөмкин, име? Ул әйтик, мәсәлән, аренда хакларын экономияләү, гонорарны экономияләү, художникларга, рәссамнарга каләм хакын экономияләү хисабына башкарылырга мөмкин. Һәм менә шушы әйберләр безнең тормышка аша башласа, безнең татар әдәбияты утырып калачак урынында. Менә без хәзер нәшриятта эшлибез, әйме? Элек нәшриятка килә торган хезмәтләр 5-шәр ел, 6-шар ел буена чират көтеп яткан. Ни өчен? Чөнки ул вакытта бик күп булган. Быел чыгарасы әсәрләрне карасаң, без шактый әйберне киредән чыгарабыз. Әйтик, мәсәлән, Фатих Әмирхан, әйме? Хәсән Туфан, әйтик, мәсәлән, әйме? Узган ел Мөхәммәд Мәһдиевны чыгардык. Менә улар бөтенесе дә переизданиялар, яңа әйберләр бик азана. Әгәр Татарстан китап нәшриятында түләнә торган каләм хакы тагын да төшә башлый икән, инде язучыларның бернинди теләге дә булмаячак, нинди дә булса әйбер язарга. Безнең өченче яңалык ул Нияз Хуҗа Әхмәтов, безнең дус, рәссам, Кабан күле буенда күргәзмә ачты. Ул атала Забулачная республика дип. Ул аларның берничәсен күрсәткән иде Facebook'ында һәм YouTube'ка, ләкин үз күзең белән карап, зур форматта иллюстрациялар кара, ул бөтенләй башка шундый хис тудыра. Һәм бик әйбәт, менә миңа нәрсәсе белән ошады ул, ТССРның 100 еллыгы, ул гел шундый ниндидер дәүләт дәрәҗәсендә шундый, беләсезме, ничектер җансыз чаралар белән бәйле. Анда ирония җитми, юмор җитми, халыкчанлык җитми инде әйтеге. Монда ул һичшиксез ул аны өсти, чөнки аның үз карашын да чагылдырган һәм ул аны ниндидер шундый әйтәләр бит, теге мафиялар булган Чикаго вакыты. Ну, анда кушты, теге, Гетсби. ну, әгәр дә татар тарихы бераз теге башкача юл белән барса, дип инде ул Неп белән куштанды, Неп теге образлары анда, беләсезме, теге Ильфи Петровта булган китапларда, менә 30-нчы елларда булган шундый әйберләрендә бераз. Франциядагы теге 20-30-нчы еллар образлар. Анда менә күренә инде кайда нәрсә алынган, һәм ничек ул бик табигый рәвештә менә бу теге татар мотивларын, теге сурәтләрен ничектер менә, ну, мәсәлән, хатын-кыз образы, ләкин 30-нчы елларда, яме теге модасына ияреп анда калфак, ләкин анда шундый ук теге макияж, мәсәлән. Ничектер ул бик кызыксындыра, һәм миңа ничектер гаҗәп, ну, шатландырды, бу әйберне без үзебез тәкъдим итмәдек, аны үзләр кешеләр үзләре таптылар да, чыгардылар, менә Кабан күленә ул инде бер ай буе булачактыр, аңламыйча мен. Дөресен әйткәндә, ул көтелмәгәнчә бер ни булып чыкты, шундый бер усул булып чыкты дип әйтәсем килә. Ягъни монда бик күп факторлар бергә тоташты. Тарихта, минем тәҗрибәдә бераз гына мәсьәләгә икенче яктан карарга тырышып каралды. Шуңа күрә ул шундый бер генә фактордан торды дип әйтеп булмый. Бәлки гомерем буе шуңа килгәнмендер дип әйтергә буладыр дип уйлыйм. Рәссам һәрвакыт әйтә инде, гомере буе нәрсәгәдер килгәндер, ана килә. Юк, монда гомерем буе дип әйтү, кешенең гомере ул бик шундый катлаулы мәсьәлә, ләкин бу әйберне мин 20-30 ел элек эшләй алмас идем дип уйлыйм. Ну кара, мәсәлән, без беләбез инде кайбер кеше хәтта аңламый аның исеме нәрсәгә шундый аллюзия инде, әйме? Син моны ничек, ну, кадәр дә әйтә бит, әгәр дә ничек булса иде дип инде, менә әгәр дә тормыш башкача барса иде дип аңлатып була бу күргәзмә идеясын. Яисә бу чынлап та фантазия гынамы? Җегетләр, монда бер шундый мәсьәлә күтәрергә кирәк. Безнең халкыбыз ул күпмедер дәрәҗәдә империяның ишеге алдында бикләнеп калган халык. Ягъни
Гасырлар буе ул ефәк юлында утырып, дөнья белән аралашкан милләт. Соңгы 300-400 елда без менә шушы үзебезнең мөхиттә бикләнеп, читкә чыга алмый калган милләт. Шуңа күрә безнең халык дөнья җәмәгатьчелеге, дөнья халыклары үткән юлны үтә алмады һәм дөньяда үткән процесслардан читтә калды. Бездә һәрбер вакыйга шушы империя призмасы аша күзаллана һәм ничек дип әйтим, аңа бәяләмә бирелә. Ягъни Екатерина заманасы, гасыр башында Николай патша заманасы һәм татарлар шушы мөхиттә, аннары Совет чоры һәм татар халкының анда урыны. Безнең халык беркайчан да аерым ничек дип әйтим, тарих субъекты буларак күзалланмады. Шуңа күрә минем фикеремчә, безнең альтернатив, ниндидер бер халкыбызның альтернатив параллель мөхитен булдыру вакыты җитте дип уйлыйм. Ягъни безнең халкыбыз шушы Авропа мәдәнияте, хәтта тудырырлык мәдәният тудырырга сәләтле булганмы, юкмы? Минемчә булган. Чөнки безнең халык беркайчан да бикләнмәгән. Бикләнгән халыкларның мисаллары бик күп. Без һәр вакытта яңалыкка омтылдык. Безнең тарихта ислам дине дә ул күбрәк гомуми ислам, кешелек исламы түгел, менә татар халкы шушы ислам дин аркылы үзенең яшәеш мөхитен булдырды, үзенең гореф-гадәтләрен булдырды. Шуңа күрә хәзерге көндә татар халкының бөтен дөнья күләмендәге исламга тартылуда ул бераз гына ничектер диссонанс тудыра. Бер яктан олы яшьтәге буыннар бар, аларның традицион исламы бар. Хәзерге яшьләр исә алар татар мөхитенә бик тартылмыйлар, алар гомум исламга тартыла һәм шул күзлектән алар татар теленнән дә аерыла. Минем мәсәлән танышларымнан да кайсы бер мөселманнар, алар татар булсалар да, алар татар телен өйрәнмиләр һәм балаларына да өйрәтмиләр. Алар беренчел үзен мөселман дип күрсәтергә тырышалар. Шуңа күрә минем төп фикерем, без үзебезнең менә яшәешебездә әгәр дә ниндидер күләмдә бераз гына ирек, мөхтәрият булса, без ниндирәк юлдан китәр идек? Безнең кыяфәтебез ниндирәк булыр иде? Һәм без шушы дөнья халыкларының казанышлары киемен үзебезгә кия алыр идекме? Менә минем теләк туды да һәм мин аны тормышка ашырып карадым. Инде аның чынбарлыкта карасак, татар халкының 20нче гасыр башында шул җәдитчеләрне алыйк. Аңа бөтен нигез булган. Бөтен җирлек булган. Ягъни мин үз күзем белән күрдем. Каюм Насыйри урамының ахырында әле бер 10 ел элек бер татар йортында булырга туры килде. Хәзер ул татар йорты инде юк, аны җимерделәр. Аның интерьерларында булырга туры килде. Анда гасыр башыннан сакланган бөтен әйберләр бар иде. Ягъни Европа стилендә язылган картиналар, матур Европа стилендәге гардиннар, һәм шул ук вакытта шамаилләр, традицион шамаилләр, матур каминнар. Безнең халык беркайчан да ниндидер бер аерым калып буенча яшәмәгән. Ул һәр вакытта алдынгы булган. Менә алдынгылыкка омтылган. Шул исәптән минем кечкенә генә мисал китерәсем килә. Минем бабай бит инде ул бабайлар һәм элеккеге чорлардан килгән ювелирлар нәселе. Әти дә әле ул һөнәрне бик әйбәт хәтерли. Һәм менә ул искә төшерә. Без бабай әти белән, ул әти искә төшерә инде. Бу чакта бабай турында сүз бара. Без әти белән бергә төннәрен шушы көмешчелек эше белән шөгыльләнәдер. Ул әйбер тыелган иде. Алар инде төннә яшерен рәвештә керосин лампасы яктылыгында гына бер кешегә күрсәтмичә генә шул һөнәр белән шөгыльләнеп утырган чакларында әти каяндыр китаплардан, журналлардан матур орнаментлар күчереп ясый торган булган. Һәм аны бабайга күрсәтеп, һәр вакытта уртаклаша торган булган. Һәм иң кызыгы шунда, бабай үзенең традицион һөнәр остасы иясенә булуга карамастан,
шушы заманча орнаментларны үзенең иҗатына файдалана башлаган булган. Һәм менә ул да миңа бер күрсәткеч. Ниндидер теге искелеккә бирелеп түгел, ә һаман да яңалыкка тартылу, яңача булдырырга, яңача караш булдырырга тырышу. Үзенә бер миңа менә җавап та бирә, менә шул сез биргән сорауларга. Ягъни булганмы, булмаганмы? Булган. Без аны булган дияргә тиеш. Безнең ул чор котышкыч чор дип әйтергә була. Чөнки Ризаэддин Фәхреддиннең әсәрләрен укыганда, ул һәрбер чорга үзенең аңлатмасын һәм комментарийларын бирә. Ягъни Екатерина заманындагы халкыбызның халәте, 19 гасырдагы аны хезмәтләрендә укырга була. Һәм аның совет чорына килеп җиткән заманга килгән комментарий минем аеруча истә калды. Ул әйтә, совет чорын тасвирлаганда мин шуны әйтәсем килә ди ул. Бу чорны тасвирлар өчен адәм баласы һәм кешелекнең әле ничек дип әйтим, аны тирәннән аңлатып һәм тасвирлап бирерлек сүзләре әле табылмаган һәм буяулары юк. Алла бирса, җәннәттә без ашыкмыйча гына бу мәсьәлә буенча иркенләп сөйләшә алырбыз дигән әйбер истә калган. Бу бит искитәрлек сүзләр. Ягъни безнең 20 гасырда кичергән кичерешләребез, Апанаевлар язмышы, татар бистәсенең язмышы, андагы күпмедер дәрәҗәдә аякка баскан татар буржуазиясенең язмышы, ул әле менә Зөләйхада гына ачыла башлады. Аны әле язучылар туар микән һәм тирәннән күрсәтә алыр микән? Мин менә шуңа бик өметләр баглыйм. Без бик матур чорлар турында сөйләшә алыр идек, ягъни артдека, капитализмның беренче еллары, неп заманалары, ләкин без аны иркенләп сөйләшә алмыйбыз, чөнки безгә аны ирек бирмәделәр. Һәм күпмедер дәрәҗәдә акылы, зихене һәм үзе аңа булган кешеләрне юк иттеләр. Алар таралып, качып, я үтерелеп, я Үзбәкстанга китеп, я Финляндиягә китеп таралдылар. Ләкин без аның барыбер кыйпылчыкларын күрәбез. Архитектурада, фотоларда халыкның югары зәвыгы катлам буларак хас булган. Аерым катламга һәм халыкның гомум халыкка. Менә фотоларда, мәсәлән, татар хатын костюмнары, ул искитәрлек зәвыклы. Ул калфаклар, хәтта Европа костюмнарын һәм күлмәкләрен кигән очракта да татар хатыннарының зәвыклы итеп, менә шушы миллилекне саклап калырга тырышу, ул искитәрлек әйбер. Һәм ул минем эшләрдә чагылыш таба да. Мин анда бер нәрсә уйлап тапмадым. Алар барысы да фотоларда бар, рәсемнәрдә бар. Мин монда дөресен әйткәндә аяк астында чәчелеп яткан менә шушы матур затлы ташларны чүпләп кенә чыктым. Шул ук прессаны алыйк. Шул ук прессадагы булган сүзләр, язулар, фирма исемнәре булсын. Мин аны шул менә халыкка кайтардым дип кенә әйтәсем килә. Мин анда бернинди әйбер уйлап тапмадым. Бераз әлбәттә иҗади фантазия бар, ләкин ул әйтәмиш, шунда бер 10-20 ел булса иде. Шуннан соң булган вакыйгаларны мин күз алдыма китереп, тамашачыга да күрсәтергә тырыштым. Һәм мин мәсәлән күз аллам каян нәрсә алынган инде, әлбәттә монда 20-30 еллар модасы. Мәсәлән, син 50-нче, 70-нче, 80-нче еллардагы булган менә бу агымны ничек дәвам итә алыр идеңме дөресен әйткәндә, яисә инде монда мәгълүмат җитмәй? Хикмәт шунда ки, 80-нче, 70-нче елларны мондый ысул белән һич кенә дә күрсәтеп булмый. Чөнки ул совет заманасы. Совет заманында революциягә кадәрге менә шушы бераз гына бу мизгелдә туктап, мин шундый бер мисал китерәсем килә. Әтинең сөйләгән тарихы, ягъни совет заманының әле 80-нче еллар, әти миңа шундый бер кызыклы хәл сөйләгән иде. Бер редакциядә утырган вакытта, китап нәшриятындамы, обкомдамы, ансын әйтә алмыйм, бер татар язучысы Мөхәммәд Мәгъдиев булды микән инде, хәзер әйтә алмыйм мин. Совет заманындагы татар әдәбияты турында сөйләгән вакытта, ул мисал итеп революциягә кадәрге татар әдәбиятын мисал итеп китерә. Һәм революциягә кадәрге татар әдәбиятының күплелеген
төрлелеген мисал итеп китереп сорау бирә. Безнең хәзерге татар совет мәдәнияты революция кадәрге мәдәниятның 10% гына тәшкил итә микән дигән сорау куя. Һәм бу зур скандалга китерә, чөнки безнең бит совет заманасы ул татар халкының үсеш чоры итеп тасвирланырга гадәтләнгән әйбер. Шуңа күрә монда да мин менә аны нигә искә төшердем, мисал итеп китерәсем килә. Ягъни 80нче елларда татар урамнары, татар бистәләре инде тузып беткән, тәмам, ничек дип әйтим, бер яктан әйткәндә мирас әле сакланган чак, архитектураның саклаган чагы. Ләкин без инде шәһәрдә гарәп язуындагы игъланнарда күрмибез. Көрәк сакаллы татар абзыйларыннан башка татар чалымнарында күрмибез. Татар матур актяулыклы әбиләрдән башка көрәк сакаллы татар бабайларыннан, җомга көнне намазга бара торган татар бабайларыннан башка татар чалымнары юк иде дип әйтергә була. Шуңа күрә бу сез сорау биргән тема, ул әлбәттә 70нче, 80нче елларда аналай тасвирлап булмый. Бу фақат менә шушы 19нчы, 20нче гасыр күчеш чоры стилистикасы. Менә шушы Болгар номерлары, ул менә шушы архитектураның чаты, ике почмак, дөресрәк әйткәндә, ике урамның кисешкән җире, ике урамның чаты, ул замана үзгәрешенең бер символы булып тора миңа, булып тора минем өчен. Һәм алай гына да түгел, ул Тукай яшәгән йорт. Анда татар элитасы, татар җәдитчеләре җыелган урын. Анда бөтен фикер теге топланган булган, фикер алышу урыны булган. Һәм аның реклам күзлегенә караганда язулары бик кызык. Ягъни монда һәр кич сайын милли музыка уйнала дигән сүзләр рекламада без аны укый алабыз. Шуңа күрә мин аның барысында файдаланышка керттем дә. Мин аны уйлап тапмадым. Абрар Бахтиев номерлары, Болгар номеры, ул барысы да шушы реклама цитаталары, шушы урынга хас булган цитаталар, язулар. Ә инде беренче планда матур коляскага утырып баручы татар хатыны. Ул катлаулырак мәсьәлә. Аңлыйсызмы? 20нче гасыр башындагы татар костюмы ул ардык һәм модерн костюмы түгел. Ул әлбәттә европалаштырылган костюм татар элементлары белән. Ләкин мин монда игътибар итсәгез, ардык стилистикасында татар костюмын иҗат итәм. Ягъни күкрәгендә без аны күкрәкчә күрәбез. Ниләр белән теге затлы акчалар белән. Башында калфак, ләкин ул гади калфак түгел һәм гади күкрәкчә дә түгел. Ул менә шушы ардык призмасы аша европалаштырылган костюм элементлары. Шуңа күрә монда бу эшләрне бер яктан караганда шулай булган, ләкин шулай була алган. Һәм икенче яктан шушы заманның энциклопедиясе, ягъни шушы заман турында мәгълүмат бирә торган чыганак итеп карарга кирәк. Сорауыгызга җавап бирә алдым микән?